Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, muhtaram din qardaşlarım. Әлеге тапшырда, иншалла, біз сіздің білән дұға қылу әдәпләрін айтып кетербіз. Имам Газали, рахматуллахи алейхи, өзінің китапларында бізге 10 әдәбін санап кеткен. Біріншісі инде бәрәкәтле дұға жауап алына тұрған вақытларны ізләу. Һәм мәсәлән, инде ел дәвамында ул шундый бәрәкәтле көннәр, Арафа көне, Кадыр кичәсе, Барат кичәсе, һәм инде айларның Рамазан айы, атнаның Җума көне һәм төннәрнең сәхәр вакыты. Менә шушы вакытларда дуа кылу киңәш ителә. Һәм инде Аллаһ Тәала Коръәни Кәримдә мөэминнәрнең сыйфаты турында әйткәндә, ул әйтә: "Астагъиз билла вал мустагъфирина бил асхар", ягъни алар ди истигъфар һәм гафу сәхәр вакытында сырыйлар ди. Һәм Пәйгамбәрбез дә саллаллаһу алейхи ва саллям әйтеп калдырган: "Төннең эштән бер өлеше калгач, Аллаһ Тәаләнең рәхмәте һәм мәрхәмәте беренче кат күккә иңә, һәм Аллаһ Тәалә үзенең кулларына мөрәҗәгать итә. Мин хуҗа ди, миннән гафу сораучы, тәүбә сораучы бармы ди, мин аны кичерәм ди. Миннән теләүче бармы, аның теләгенә ирештерәм ди. Һәм дуа кылучы юкмы, аның дуасын кабул кылам ди." Һәм шулай ук Якуб алейхиссәламның уллары әтиләре янына килеп, үзләре өчен Аллаһ Тәаләдән гафу сорар өчен килгәннәр, һәм Якуб алейхиссәлам Аллаһка җавап итеп аят белән җавап бирде. Һәм Аллаһ Тәалә аны Коръәни Кәримдә әйтә: "Астагъиз билла, кала сауфа астагъфиру лакум рабби, иннаху хувал гафурур рахим." Ул әйтте: "Мин сезнең өчен Аллаһ Тәаләдән гафу сораячакмын, чөнки Аллаһ Тәалә гафу итүче һәм рахимле." Монда инде кайбер алимнәр әйтүенчә, сауфа дигән сүз ул шушы даганы сәхәр вакытына бераз сыңартып калдырган. Шуңа күрә инде менә шушы бәрәкәтле вакытларны эзләү бик мөһим, бигрәк тә Рамазан айларында, Арафат көннәрендә һәм инде төннәрнең сәхәр вакытында дуа кылу бик бәрәкәтле һәм фазиләтле вакытлар булып санала. Һәм шуңа күрә инде бу вакытларда дуа кабул булуның ихтималы күпкә арта. Һәм шуңа күрә инде шушы вакытларда дуа кылу киңәш ителә. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ, мөхтәрәм дин кардәшләр.